Сәмисез, дуслар, мы сегодня открыли второй межрегиональный форум АГДЭЛЬ, и мы начали сегодня образовательную программу, и началась такая активная, бурная жизнь на этом поле на берегу реки Белая, где буквально через несколько дней каждый из участников станет творцом своего собственного проекта, маленького, большого. Посмотрим, как получится. Отлично нам работы. Сәлам, достым. Дөресен генә әйткәндә, мин монда пишән җыйнарга килмәдем. Чөнки бүген Агыйделдә уку-укыту форумы уза. Әле балалар бүген генә килеп җиттеләр, әле палаткаларына урнашып кына беттеләр. Аңа да карамастан, инде төркемнәр белән бергә эшләү кызу эш башланды. Син ашханәгә кирсәң дә, син анда басу буйлап йөрисеңме, палаткалар янында йөрисеңме, кемдер нәрсәдер эшли, нәрсәдер шөгыльләнә, ә менә былай дөресен генә әйтсәң, әле уку-укыту эше иртәгә генә башлана. Мондый кызу атмосфера бүгеннән башлануы инде бу минемчә зур куаныч. Алдагы көндә дә бергә тьюторлар һәм укытучылар белән эшләгәндә балалар үзләрен яхшы яктан күрсәтерләр дип өметләнәм. Tonight, 'cause I